Түзу тұрмыш қағидалары. Сәлем, нәрсе оқисың? Дзюдо қағидаларын қарайсың ма? Нәрсесін қарайсың? Тұтасың да соғышасың. Бұл қағидаларны дзюдодан тышта керек деп әйтәләр. Нишек инде? Тайрай? Шабыз спорт иленә бергә, телибез спортчы булырга. Яш спортчыларыбыз җиңәргә өметләнә. Ярый, карап карыйк. Туқта. Син көндәшеңә баш имәдең. Дзюдо ул хөрмәт билгесе. Аңладым? Хәзер. Ой! Бик шәп һөҗүм алымы. Афәрин! Эй, мин уйларга да өлгермәдем. Бу сиңа сабак. Дзюдоның кагыйдәсе һәр вакыт кыю һәм тәвәккәл бул. Гафу итегез, бу чыннан да дзюдо ярышымы? Мин ялгышмыйммы? Нәрсә булган? Мин тәвәккәллек күрсәттем. Дзюдо кагыйдәсе шама хисен онытма. Яхшылап уйла. Тиз хәрәкәт ит. Дзюдо кагыйдәсе. Өйдә өйрәнеп бетерик. Кыю һәм тәвәккәл бул. Яхшылап уйла, тиз хәрәкәт ит. Көндәшеңне хөрмәт ит. Шама хисен онытма. Лёва, мин аңладым. Дзюдо кагыйдәләре бик кирәкле. Алар дзюдо уенында гына түгел, тормышта да кирәк. Бу кагыйдәләрне кулланырбыз, шул чакта барын булдырырбыз, барына остабыз. Мультсериал Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде.